Алдагы сәлемебезне без Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Абдряева Камиля Касымовна каршылый. Аны гүзәл гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Шәүкәт Зарифуллович, кызы Лилия, улы Марс, кияве Ринат, килене Эльвира, оныклары Лиана, Мәрьям, Ралина һәм Азалия котлыйлар. Әлеге теләкләргә бик теләп, Урта Терешка авылы, Сызрань, Малыклы һәм Самара шәһәреннән барча туганнары да кушыла. Безнең газиз кешебез Урта Терешка авылында туып, бүгенге көндә дә анда гомер кичерә. Авыл мәктәбен гел бишле билгеләренә генә тәмамлап, Сызрань шәһәренең бухгалтерлык училищесын тәмамлый. Авылга кайткан яшь белгечкә эш урыны бик тиз табыла, һәм ул пища комбинатта гомере буе баш бухгалтер булып хезмәт итә. 8 июль көнне яраткан әтиебез белән алар бергә гомер кичерүләренә 42 ел тулды. Шушы дәвердә безне ике балаларын тәрбияләп үстереп, олы юлга чыгардылар. Хәзер рәхәтләнеп, оныкларын үстерешеп яшиләр. Кадерледән дә кадерлерәк булган яраткан әниебез, сөекле әбекәебез, хөрмәтле тормыш иптәшем. Без сине ихластан матур туган көнең белән котлыйсыбыз килә. Безнең өчен син гомеребезне яктыртып торган җылы кояш. Сусаган чакта ләйсән яңгырдай сагыш моңнарны бастыра алган изге тамчыбыз да. Барысы өчен мең рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Җаваплы эштә эшләсәң дә, син гомере буе үз гаиләң өчен вакыт таба алдың. Бер генә дә авырсынып суламадың. Гомере буе безнең өчен эшләдең. Хәзер әзрәк ял итеп алыр вакыт та җиткәндер. Әниебезнең хәзер җитте бик матур гомер чагы. Күп булды ул бу тормышта, кара төсе дә, агы. Барысында әти белән бергә җиңеп килдегез. Безгә тиешле тәрбия, җитәрлек наз бирдегез. Алдыгызда мең бурычлы. Без бит аны беләбез. Хәлдән килгән кадәр сезгә бар җылыны бирәбез. Котлы булсын якыныбыз матур гомер бәйрәмең. Безнең бәхеткә дөньяга аваз салган көннәрең. Телибез бары исәнлек, калганы җитә инде. Гомерләр уза әкренләп, үтә дә китә инде. Кадерле Камиля Касымовна, якыннарыгыз бүген җылы теләкләрдән башка матур җыр да юллысылары килә. Без каршы килмибез, бары тик матур җыр тыңларга чакырып калабыз.
сиңа тик, бағышлыйм җырым, һәр чакта